Қалеп. Қалеп ол йөрәк, күңел деген аңлата. Ішкі дүниядағы хисләрне ничек җиткереп буласың? Әлбәттә, сәнгать, музыка, шигърият аша. Тукталыш, үтәр дип шырсый. Тиремдә һәрбер сүз бер сәбәп, һәр таныш төзерек. Инструменталь түркем музыкасы астында шигырь уку. Бу Эльвира Хадиева, яшь шагыйрә. Аның артында джаз элементлары белән этнорок башкаручы Азат Sound System төркеме. Икесен бергә кушкач, әсәрләр бөтенләй яңача яңгырашалар. Тамашачы да биредә үзгә. Һәр әйткән сүзне, музыканың һәр нотасын тоеп утыра кебек. Кичәне уздырыр өчен ниндидер гадәти сәхнә залы алынмаган. Монда бар да габгади, театральный кафесы бу. Ирексездән шигърияткә бирелер өчен дә бер-берең белән аралашырга да шиксез мөмкинлекләр тудыра. Әлеге кичә 2013 елда узды. Бу Қалеп яшь буын җыены оешкан елда уздырылган чараларның берсе. Хәзер мондый кичәләр даими уза. Язучы, җырчы, композитор, рәссам, музыкант, артист, режиссерлар. Қалепнең беренчел максаты да төрле өлкәдә иҗат итүчеләрне бер казанда кайнату һәм киләчәктә аларның уртак эшләрен алкышлау. Ә бит барысы да габгади башланды. Қалеп яңа буын җыены 2012 елда Казан дәүләт консерваториясендә әдәбият сөючеләр клубы буларак эшли башлады. Анда инде без студентларга мин дәресләрдә шагыйрь, язучылар белән очрашулар үткәрә идем. Һәм шул очрашуларда гел бәхәсләр куба. Кая бара бүген җыр сәнгате, ничек аның сыйфаты шул дәрәҗәдә генә. Һәм без шушы бәхәсләрдән чыгып, үзебез дә нәрсәдер эшләргә тиеш дигән фикергә килдек. Әлбәттә, дәүләтне сүгү, көннәндер гаеп эзләү ул һәр вакыт иң җиңел юл, тәнкыйть юлы. Ә инде менә шушы күренешне, шушы вакыйгаларны үзгәртү монысы инде катлаулырак. Менә шунда без бәлки ниндидер адымнар үзебездән башларга кирәктер дип, хәтта шагыйрь һәм композитор, вокалистның бер Казанда яшәп бер-берсен белмәүгә сәбәп табып, менә шушы очрашуларны башларга ниятләдек һәм менә бу очрашулар Қалеп яңа буын җыены буларак формалашты. Қалеп яшь буын җыены үзенә күрә безне узган гасыр башына әйләнеп кайтара. 20нче йөз башында да яшь иҗатчылар Шәрык клубын оештыра. Ул 1907-8 елларда мәшһүр Болгар кунакханәсенең 20нче бүлмәсендә, соңрак янәшәдәге 3 катлы бинада үтә торган булган. Шәрык клубында Габдулла Тукай, Фатих Әмирханнар катнаша, лекциялар, диспутлар, концертлар уздырганнар, бәйрәм чаралары оештырылган. 1912 елда клуб штатына Сәйяр труппасы артистлары алган. Сәйяр атнага 2 спектакль куя. Инде бер гасыр узып кетте, бу вакыт эчендә 3нче дәүләт оешты, әмма Шәрык клубы традицияләре һаман дәвам итә кебек. Менә монда да Қалеп җыенында катнашучылар театраль спектакль куя. Алар миңа 4 ел буена кешечә тору, кешечә киенү, тагы әллә нәрсәләр белән кылдылар. Менә шулар мине тәмам кимсеттеләр. Изделәр. Һавалы шакышлар, шакы-шакидәне атып төшерделәр. Сара Садыкова, Галия Кайбицкая, Салих Сайдашевның иҗатлары ул бүгенге көнгә дә аларның ничектер әйткән сүзләре, язылган хатларындагы ниндидер фикерләр бүгенге көнгә дә туры килә. Һәм ул тарих кабатлана дигән сүз. Тарих кабатланса, димәк, бу иҗатчылар да бүген шул дәрәҗәгә җитәрләр. Әле ул вакытта, мәсәлән, алар да музыка училищесы студентлары булса, шул Сара Садыкова. Бүген без шул театр студентларын сәхнәгә чыгардык. Димәк, алар да ниндидер югарылыкка ирешергә мөмкиннәр. Бүген алар студентлар, ә киләчәктә бит беркем дә белми. Бәлки алар зур артистлар булып китәр. Бәлки шул көнне чыгыш ясаган шагыйрьләрдән без инде алар безнең классикларга әйләнер. Һәм менә бу
беренче тапкыр чыгышлары аларның миңа калса зур һәм мөһим ниндидер сүз иде. Алар яңаша бөтенләй, яңаша. Алар һич кенә дә безнең үткәндәге традицияләрне бозмыйча, аларга каршы килмичә, менә бүгенге тормышка, бүгенге әдәбият тормышына, сәнгать тормышына яңалык алып киләләр. Бу инде безнең милләтнең киләчәгенә өмет уята дигән сүз. Без һич шиксез аларга дәүләт ярдәменнән дә, хөкүмәт ярдәменнән дә өлеш чыгарырга тиешбез. Киләчәктә менә бу калып хәрәкәтенә кушылган, анда йөргән шагыйрьләребез, шагыйрәләребез, язучыларыбыз, сәнгать әһелләребез һич шиксез безнең милләтебезнең төп көченә әверелергә тиешләр. Әйтәсе килгән фикер уңайлык, төгәл һәм шыгыр ритмына салынган. Бу киң аудитория өчен таныш булмаган иҗат әһелләре, калып халыкка билгеле булмаган яңа исемнәр ача, иҗатка кызыксыну киме барган заманда яшьләргә үз тамашачасын табарга булыша. Яшь шагыйрьләр канатлана шигырь сәнгатендә ярыша. Төп таләп рифма телендә хис кичерешләреңне җиткерү. Камал театрының кече сәхнәсендә аншлаг. Шул юллар җавабым булып кайтыр. Менә сәхнәгә чыгарга санаулы минутлары калган Ләйләнең. Дулкынлана ул. Жюри алдында чыгыш ясыйсы. Татар теле укытучысы лирик шигырьләр иҗат итә. Бергәләнә күңел әллә нидән. Кайчам никтер синең кочактан, икебезгә җылы җитмәс төсле, кинәт кенә капкан учактан. Ашыгып язган куыш язмаларны ертып ташлар идем дә. Бу сагышка мәңге кайтмас өчен бикләнәсе килә имдә. Тәрәзләрне кагып тахта белән кертмәс өчен кояш нурын да үз-үземә кырыш вәгъдә бирәм. Уйламаска синең турында. Татар теле укытучысының иҗатыннан физика фәне мөгаллиме Азат Миргаязовның шигырьләре аерыла. Казанда агыла кешеләр ташкыны. Язмышлар чуала, сүтелә, туктамый. Кем кая ашыга, ялгыша, адаша, сагышка урала, язмышны узалмый. Бәхеткә төрелә, көлүгә әверелә йөздәге самими һәм ихлас елмаю. Кемгәдер бу шәһәр бары тик бер мизгел. Башкасы өчен ул онытылмас бер гомер. Мин үзем шигырь язып карадым, әлбәттә. Шигырьләрем бар иде. Бераз җылдылар, әмма мин аларны әле узган ел гына чыгара башладым интернет челтәренә. Алар башта миндә сакланып килделәр. Бер-ике якын кеше моны укып карарга әйттеләр. Бу яхшы шигырь, матур шигырь, нишләп син буларны чыгармыйсың, халык яратыр иде, укырлар иде дип әйттеләр. Һәм мин чыгарып карарга булдым ул шигырьләрне. Аннарсын үзеннән-үзе теләк барлыкка килде катнашып карарга бер инде әдәби кешеләрдә. Һәм нәкътә октябрь аенда Калип тарафыннан чыкты хәбәр. Яшь шагыйрьләрне җыябыз, яңа дулкын оештырабыз дигән. Мин моңа бик сөендем һәм катнашып карарга булдым. Яшь язучылар белән дә, өлкән язучылар белән дә танышырга туры килде. Бу танышуда Калипның өлеше бик зур. Сәхнәдә үзеңне туеп карау, эшләү, халык алдына чыгу, ул шулай ук тормышта бик зур тәҗрибә һәм шушындай аурада булу, шушындай атмосферада булу иҗат кешесе өчен ул тагын бер яңа иҗатка, яңа үрләргә бер этәргеч кенә булып тора. Яңа исемнәрне ачуның инде нәтиҗәсе дә бар. Менә бу композитор Эльмир Низамов. Яшь булуына карамастан, бүген аның әсәрләре академик театрларда, киноларда яңгырый. Үз вакытында аны Калип дөньяга чыгарды дип әйтергә мөмкин. Минемчә, иң төп максат һәм иң төп файдасы шул Калипның. Мин үзем консерваториядә укып, гомумән белмидем яшь шагыйрьләрне, яшь артистларны. Без барыбыз да үз йортыбызда, үз дөньябызда яшибез, кайныбыз һәм бер-беребезне белмибез. Һәм ниндидер шундый бер көч кирәк иде, көчләрне берләштереп, бергә сәхнәгә чыгарып, ниндидер әйбер кирәк иде. Һәм шундый этәргеч безнең өчен Калип булды. Мәсәлән, минем өчен. Мин бик күп яшь шагыйрьләр белән танышып киттем.
алар мине таный башладылар, музыкамны таный башладылар. Аннан соң безнең бергәләп эшләгән иҗат җимешләребез дөньяга туды. Усын җырлар, романслар. Шулай ук мин театр белән ешрак эшли башладым. Шуңа күрә минемчә бу бик яхшы әйбер, бик файдалы әйбер, бик кирәк әйбер. Бүген Халеп җыены язучы, җырчы, композитор, рәссам, музыкант, артист, режиссерларны берләштерә. Хәзер аларны Халепче дип тә йөртүчеләр бар. Димәк, Халеп проекты тормышка ашты дигән сүз.